Аллаһы ни өчен дуңгыз ите ашамаска кушкан? Коръәндә Маида сүрәсенең 3-нче аятында булай дип язылган: Сез мөэминнәргә үлгән хайван ите, бугаз каны, дуңгыз ите һәм суйганда Аллаһудан башка затның исеме зикр ителеп суелган хайван ите хәрам булды. Коръәндәге бу тыю күп кенә башка кануннар һәм тарихи вакыйгалар кебек үк изге язма Библиядан алынган. Аллаһы Мисыр куллыгыннан чыгарган Исраил халкына Муса аркылы төрле кануннар биргән. Шулар арасында чиста һәм чиста булмаган хайваннар турында да язылган кануннар бар. Аллаһы кушканнарны кешеләр тыңларга, аңа буйсынырга өйрәнсеннәр, гөнаһлардан тыелсыннар өчен һәм Аллаһы сайлап алган халык башка халыклардан аерылып торсын, изге булсын өчен биргән Аллаһы төрле кануннарны. Кешеләр үзләренең гөнаһка баткан икәнлекләрен һәм ул гөнаһлардан берничек тә арына алмаячакларын, моның өчен алар тамукка гына лаек икәнлекләрен аңласыннар өчен кануннар Гайса җиргә коткаручы булып килгәнче тәрбияче итеп бирелгәннәр. Шәригать кануннарын, төрле дини юла, гырыф-гадәтләр үтәү, шулай ук дуңгыз ите ашамау кешене Аллаһы каршында чистартып, аны Аллаһыга яраулы итми. Ризык безне Аллаһыга якынайтмый, чөнки ашамыйча һич нәрсә югалтмыйбыз, ашап та һич нәрсә казанмыйбыз. Аллаһы алдында кешене авызына кергән нәрсә нәҗисли алмый. Киресенчә, авызыннан чыккан нәрсә нәҗисли. Авызга кергән нәрсәнең карынга керүе, аннан тышка чыгарылып ташлануы сезгә аңлашылмыймыни? Кешенең авызыннан чыкканы йөрәгеннән чыга. Аны шул нәҗислидер. Явыз ниятләр, кеше үтерү, зиначылык, фәхишлек, урлашу, ялган шаһидлек итү, хурлау кешенең йөрәгеннән чыга бит, дип язылган Аллаһының сүзләре Инҗилдә. Үзеңне яхшы кешегә санау, башкаларга өстән карау, динилегеңә, савапларыңа таяну, булар һәм башка күп нәрсәләр тәкәбберлек була. Бүтән кешеләрдә тәкәббер, үз сүзле, тискәре, бозык, явыз, яраксыз ди Аллаһының сүзе. Шәригать кануннарын үтәп, Аллаһы каршында яраулы булам дип уйлаучы үз үзендә башкаларны да алдый. Чөнки Аллаһы каршында яраулы булу өчен кануннарны һәр вакыт һәм берсен дә төшереп калдырмыйча төп-төгәл үтәргә куша Аллаһы. Моны беркем дә булдыра алмый. Бар кешеләрдә, дин тотмаучыларда, дин тотучыларда, савап җыючыларда, җыймаучыларда, дуңгыз ите ашаучыларда, дуңгыз ите ашамаучыларда, бар кешеләрдә гөнаһлы һәм барысы да тамукка китәргә тиеш ди Аллаһы. Ләкин Аллаһы кешеләрне кызганганга һәм аларны яратканга күрә күкләрдән изге, гөнаһсыз зат Гайса Мәсихне җиргә корбан бәрәне итеп җибәргән. Гайса җиргә килеп, һич кайчан, һич бер гөнаһ кылмыйча һәм Аллаһы кушканнарның барысына буйсынып яшәп, үзенә ышанучылар өчен бүтән канунны төп-төгәл үтәгән. Гайса кешеләрнең гөнаһларын үзе өстенә алып, алар урынына үлем хакы түләгән хәтта. 3нче көнне Гайсәгә ышанучыларны аклар өчен Аллаһы Гайсәне үледән терелткән. Кешеләр чалган хайван корбаннарының каннары түгел, Аллаһы үзе җибәргән шушы изге корбанның саф каны гына Гайсәгә ышанучыларның гөнаһларын юа. Һәм алар инде үлемнән мәңгелек тормышка күчәләр дип вәгъдә итә Аллаһы. Бары шушы корбан белән үзе каршына килүчеләрне генә Аллаһы аклый һәм оҗмахына кертә. Вакыт бар чакта бүтән җирдәге барлык кешеләргә тәүбә итәргә һәм Гайса Мәсих кына безнең гөнаһлар өчен инде хак түләп үлгәненә һәм Аллаһы аны үледән терелткәненә ышанырга куша Раббы. Аллаһы үзе мәңгелектән үк хаким итеп куйган һәм хәзерге вакытта Аллаһының уң ягында утыручы Гайса үзенә ышанмаучыларны соңгы көндә хөкем итәргә киләчәк һәм аларны
мәңгелек газап урынына җибәрәчәк дип кисәтә Аллаһы үзенең сүзендә.